Ул халыкка иң якын сәнгать әсәрләренең берсе бит инде, аны миңа кадәр бер бөек кеше әйткән. Шуңа күрә татар әдәбиятының классик әсәрләре буенча э, фильмнар төшерү, ул әлбәттә безнең әдәбиятны да баетачак, мәдәниятне дә баетачак һәм әлбәттә безнең әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны халыкка кире кайтарып бирәчәк. Чөнки халыкка кире кайтару дигәндә, Мөхәммәд Мәһди мәсәлән әсәрләрен яза икән, ул халыкның тормышын тасвирлаган бит инде. Мин гомумән, ул минем укытучым иде университетта, мин аның лекцияләрен тыңлап үскән кеше, аның белән аралаштык без, шактый озак еллар ул вафат булганчы. Һәм мин аның әсәрләрен укыгач, аның туган авылы Гөберчәкне гаҗәеп бер ниндидер бер теге әкияти бер авыл итеп күз алдына китереп, анда махсус кайтып килгән идем. Ул, әлбәттә, гадәти татар авылы булып чыкты. Чөнки ни өчен мин аны гаҗәеп теге шаккатырлык авыл итеп күз алдына китергәнмен, аның әсәрләрендә бит Шул авыл кешеләре, алар үзләре философ та, авантюристлар да, диваналар да яхшы мәгънәдә. Анда бик менә ул персонажлар ансамбле. Аның һәр персонажы үзенең характеры, үзенең холык-фигыле, яшәү рәвеше белән бер-берсеннән аерылып тора һәм гомумән кешеләрдән аерыла үзенчәлекле. Шуңа күрә фильм төшерү Мөхәммәт абыйның әсәрләре буенча, минемчә, ул шактый тугай, чөнки материал күп һәм кыен да. Чөнки анда теге менә төз сюжет сызыгы юк. Анда, әлбәттә, нигә режиссерга бик күп мөмкинлекләр кала. Менә ул сценарий эшләгәндә. Ләкин безнең ул Далматов, әлбәттә, әдәбиятны белә торган, ярата торган кеше, аның менә детальләрен андагы теге шул вакыттагы ул аларны чыгып калдырмас дип уйлыйм. Чөнки Мөхәммәд Мәһдиев ул менә 20 гасырның икенче, өченче чирегендәге татар авылының энциклопедиясен бирә үзенең әсәрләрендә.